Hayırlı ertem, elinin töp telekanalında Tatarstan yanılıkları Turu Efir Studiyasında Çolpan Emiri bizning bugungi çıkarılışta. Яңа елны яңа фатирда. Казанда һәм Чаллыда социаль ипотека буенча яңа йортлар файдалануга тапшырылды. Якташлардан бәйрәм күчтәнәче. Буа якташлык җәмгыяте ветераннар һәм инвалидларга бүләкләр өләште. Мөгъҗиза янәшәдә Камал театры яшь тамашачыларга Мендәр әкияте спектакле премьерасын тәкъдим итте. Яңа төзелешләргә ташламалы ипотека программасын озайтырга. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия Дәүләт Советы һәм стратегик үсеш һәм милли проектлар советының уртак утырышында әнә шундый тәкъдим белән чыгыш ясады. Утырышны видеоконференц элемтә режимында Владимир Путин уздырды. Исегезгә төшерәбез. Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советының төзелеш буенча эш төркеме җитәкчесе булып тора. Ул төбәкләргә капиталь ремонт буенча акчаны тотуга рөхсәт сорады. Күп фатирлы йортлар үзләре ремонт өчен акча туплый, бу акчаларны контрольдә тоту мөмкинлеге юк. Татарстан президенты махсус хисапларны төбәк операторында гына ачарга тәкъдим итте. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов төзелеш өлкәсендә хезмәт миграциясе темасында кузгатты. Апартаментларда яшәүче гражданнарның да мәнфәгатьләрен якларга тәкъдим ителде. Татарстан файдалануга тапшырыла торган торак күләме буенча Россиядә 4нче урынны алды. Бу хакта республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Илдус Насыров хәбәр итте. Бер кешегә уртача 27 квадрат метрдан артык торак туры килә. Россия буенча бу күрсәткеч 1 квадрат метрга диярлек кимрәк. Министр урынбасары сүзләренә караганда, нәтиҗә иң зур булмаса да, Идел буе федераль округы буенча 1нче урынны алырга мөмкинлек биргән. Агымдагы елда Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы барлыгы 50 республика программасы һәм 6 ил күләм проектны тормышка ашырды. Салават күпере торак комплексында тагын бер торак йорт сафка басты. Социаль ипотекага төзелгән йортта 255 гаиләгә фатир ачкычлары бирелде. Биредә яшәүчеләргә барлык уңайлыклар да тудырылган. Яңа фатир алучыларның шатлыгын безнең иҗат төркеме уртаклашты. Көтеп алынган иркен үз фатирын бу турыда һәр яшь гаилә хыяллана. Грант ыткан яшь табиб гаиләсенә дә әлеге бәхет елмайды. Квартира матур, зур, якты, кирдек тә яктыртып китә шундый. Абойлар чиста, матур, бик ошады безгә. Алла бирсә, яңа елга хәтле монда кирергә дә, яшәргә дә, яңа елларны монда үткәрергә дип уйлыйбыз инде. Кадыровлар яшь гаиләләр өчен программасы буенча фатир алды. Яңа елны яңа фатирда каршыларга әзерләнәләр. Яңа төзелеш барысына да яшь гаиләләр һәм өлкән яшьтәге кешеләргә дә уңайлы. Тасманы кисү Бөек Ватан сугышы ветеранының тол калган хатыны Зинаида Ямановага тапшырылды. Благодарю за то, что лучше поздно, чем никогда. Спасибо вам за все. Казанның 250дән артык кешесе яңа фатирга күчте. Алар Бөек Ватан сугышында катнашучыларның тол хатыннары, ятим балалар, грант алган табиблар. Фатирларда барлык кирәкле әйберләр, сантехникадан алып, мәгълүматларны ерактан торып санауның автомат системасына кадәр бар. Харис Мөхәммәтов, Зарина Сайфетдинова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Коронавирус белән авыручыларны дәвалаучы медицина хезмәткәрләре яңа фатир ачкычлары алды. Чаллыда да социаль ипотека буенча төзелгән йортны тантаналы рәвештә файдалануга тапшырдылар. Табиблар һәм шәфкать туташларыннан тыш бюджет өлкәсендә эшләүче башка хезмәткәрләр дә торак шартларын яхшыртты. Күбесе яшь гаилә республика программасы буенча фатир алды. Вот моя, тут у братика кроватка, тут будет, например, у братика игрушки, там машинки он сейчас в гараж поставил. Кечкенә Гадел яңа фатирда үзенчә тәртип урнаштыра башлаган. Ни дисәң дә абый бит. Хәзер 5 яшьлек инесе Данил белән үз бүлмәләре бар. Моңарчы Дәүләт Галиевләр дүртәүләп тар фатирда яшәгән. До получения квартиры мы жили на ГЭСе, однокомнатной квартире. Фатир алганчы ГЭС бистәсендә бер бүлмәле фатирда дүртәү яшәдек. Хәзер балаларның үз аерым бүлмәсе.
Дәүләт Галиевләр яшь гаиләләргә торак программасы буенча фатир алган. Республика президенты карары буенча хәзердән башлап социаль ипотека буенча торакны бюджет өлкәсеннән тыш шәхси компанияләр хезмәткәрләре, эшмәкәрләр һәм үсмәшгүлләр дә ала ала. Гариза бирүгә фатирлы булу мөмкинлеге бар. Очередь, которая предоставляет возможность молодым семьям в возрасте до 35 лет 35 яшькә кадәрге яшь гаиләләргә ире яки хатынының кайда эшләвенә карамастан торак алуга чиратка басырга мөмкин. Элек бу мөмкинлектән бюджет өлкәсендә эшләүчеләргә файдалана ала иде. Бу программа буенча 63 комплекста 6 гаилә яңа йорттан фатир алган. 60тан артык гаилә чиратта тора. Дәүләт Галиевләрнең күршеләре Шәмсетдиновлар. Гаилә башлыгы Айнур шәһәр хастаханәсендә хирург булып эшли. Кызыл зонада да була. Яңа фатир грант алган табиб буларак бирелде. Бу микрорайонда социаль объектларда актив торгызыла. Чиратта балалар бакчасы. Задачи поставлены 2021 елның 1 сентябренә балалар бакчасы төзелеп бетәргә тиеш. Әлеге балалар бакчасына барачак балаларның әтиәниләреннән гаризалар көтәбез. Якындагы 2-3 елда без 65-нче комплекстагы кебек 2 бассейнны яңа мәктәп төзергә җыенабыз. Социаль ипотека программасында катнашучылар 63-нче микрорайонда киләсе үй туен инде киләсе атнада ук билгеләп бетәргә планлаштыралар. Яңа йорт салынып беткән. Фарис Мөхәммәтов, Илмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Бүтін Россия дәүләт телерадиокомпаниясы генераль директоры урынбасары, Төбәк департаменты җитәкчесе Рифат Сабитов бер тауыштан Россия Федерациясы цифрлаштыру министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет рәисе итеп сайланды. Рифат Сабитов Россия телевидение академиясы, шулай ук телерадио тапшырулар милли ассоциациясе идарәсе әгъзасы, узган ел региональ телерадио тапшырулар үсешенә керткән шәхси өлеше өчен ТЭФИ премиясе белән бүләкләнде. Татарстанда нәшер итүчеләр һәм басма продуктларны таратучыларның бердәм ассоциациясе булдырылачак. Берләшмә әгъзалары матбугат басмаларын ваклап сатуны заманчалаштырырга планлаштыра. Документларны республика журналистлар берлегендә имзаладылар. Ассоциация президенты итеп Казанский ведомости газетасының баш мөхәррире Венера Якупова сайланды. Берләшмә составында әлегә 14 шәхси һәм дәүләт оешмасы бар, типографиялар, нәшриятләр һәм масса күләм мәгълүмат чаралары редакциялары бергә басма базарын киңәйтергә һәм алар белән халыкны тәэмин итәргә җыена. Ничек бу турыда киләсе утырышларда фикер алышачаклар. Алар киләсе елда берләшмәнең уставын теркәгәннән соң узарга тиеш. Казан урамнарында танылган татар язучылары һәм шагыйрьләренең цитатлары язылган баннерлар күбрәк булачак. Татар китап нәшриятендә яшьләрнең туган телен саклауларына өметләнәләр. Бу фикерне татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе башлап җибәргән иде. Бүгенге көндә шәһәрдә мәгънәле сүзләр язылган 8 баннер урнаштырылган. 1 гыйнвардан исә проект Чаллыда да стартыла. Анда шундый 10 баннер куелачак. Безнең башкалабыз Казан шәһәрендә 8 мындай билборд урнаштырылды. Яңа елдан 1 гыйнвардан инде 20 билборд булачак. Моннан тыш Чаллы шәһәрендә, Нижнекамск, Алабуга, Бөгелмә шәһәрләрендә дә мындай билбордларны күреп булачак. Аның төп максаты безнең халык телебезгә, безнең татар теленә игътибарлырак булсын дигән максат белән эшләнгән һәм татар теленә генә түгел, татар халкы өчен танылган шәхесләрне дә белсен өчен. Һәр елны яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Буа якташлык җәмгыяте картлар һәм инвалидлар йортына бәйрәм күчтәнәчләре белән кунакка килә. Быел да алар традициягә тугры калдылар. Сугыш ветераннарына да бүләкләр өләштеләр. Хәйрия акциясын Буа районы башлыгы Ранис Камырдинов ачып җибәрде. Бәйрәм мизгелләре хәбәрчебез язмасында. Буа якташлык җәмгыяте Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан районда яшәүче 18 сугыш ветеранына яңа ел билетләре тапшырды. Аларның берсе яңа авылда яшәүче 96 яшьлек Әнвәр абый Низамов. Мен инде карт сугыш ветераны булганга күрә, миңа мәрик бөгөр хуҗалар бүләкләр алып киттеләр. Аларга үзем чын күңелемнән сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт әйтәсем килә. Һәм авырмагыз, бәхетле булыгыз, яшәгез, тырышкына. Традициягә тугры калып, якташлык картлар йортында тәрбияләнүчеләрне дә бүләкләр белән сөендерде. Быел алар чәйнекләр, шкафлар бүләк иттеләр.
Моннан тыш буа үзәк дәваханәсенә 10 миллион сумлык медицина җиһазы бүләк ителде. Һәм безнең якташыбыз Рөстәм Нургасимович Султиев үз хисабына яңа заманча медицина оборудованиесе алып бирде. Аның сертификатын да бирдек. Миңа калса, ул оборудование монда булуы бу халкының исәнлегенә зур ярдәм булыр дип ышанабыз. Сүз уңайыннан якташлык ел дәвамында районыбызның төрле социаль мәдәни оешмаларында еш булып, даими рәвештә матди һәм материаль җиһазлар белән тәэмин итеп килә. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хасанов, Татарстан яңалыклары. Безнең телерадио компания һәм Русфон хәйрия җәмгыяте яңа ел алдыннан тагын бер баланың изге теләген тормышка ашырырга ярдәм итәргә чакыра. 2 яшьлек Ян бернинди авыртусыз, уңайлы шартларда гаиләсе белән урамда йөрергә хыяллана. Моның өчен малайга махсус коляска сатып алырга кирәк. 5542 номерына SMS җибәреп, без бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Красная машина где? А где тетя? Гади сорауларга җавапларны Ян авыр таба. Әлегә ул бары тик әти сүзен генә аңлаешлы итеп әйтә ала. Әйберләргә дә төртеп күрсәтә алмый, куллары көчсез. Камил акыллы малайның физик мөмкинлекләре шикләнгән, церебраль паралич диагнозы куелган. У Яны был истинный узел пуповины. То есть это не обвитие пуповины вокруг шеи, просто очень многие путают. Пока он в животике рос, это ему никак не мешало. Аны карынында ятканда бала сәламәт үсә, бернинди тайпылыш сизелми, проблемалар тугач башлана. Тугач та аңа сулыш алуы кыенлаша, соңрак физик кимчелекләр дә күренә башлый. Туганнан соң малайны ясалма сулыш алу аппаратына таштыралар. Озак вакыт тернәкләнү бүлегендә ята. Хастаханәдән өйгә 1 айдан соң гына алып кайталар. Табибларга кабат күрсәтәләр, баланы сауык үшін курслар билгеләнә. Хәзер аңа махсус коляска кирәк. Коляскада дөрес итеп утырып йөрү буыннарын ныгыта. Үзлегүләр кабатланмасын, буыннары дөрес утырсын өчен махсус коляска ярдәм итәргә тиеш. Яңа елны каршылау алдыннан уртак ярдәм белән баланың хыялын чынга ашыралабыз. Коляска сатып алуга якынча 290 мең сум акча кирәк. 5542 номерына детүсе белән SMS хәбәр җибәреп булышырга мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Ания Габадуллина, Регина Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 23 декабрьдән 30-на кадәр Камал театрында яшь тамашачылар өчен уен фантазия жанрындагы Мендәр әкияте дип исемләнгән спектакльнең премьерасы күрсәтелә. Тамаша алдыннан театр фойесында Кыш бабай кар кызы катнашында чыршы бәйрәме үтә. Спектакльнең авторлары яшь тамашачыларны һәм аларның әти-әниләрен театр фантазиясе дөньясына алып керә. Анда мендәрләр сөйләшә белә, ә кешеләр аларны ишетә ала. Бер-берсе белән мөгъҗизалар тулы илләр, җәнлекләр турында сөйләшәләр. Гадәти булмаган сюжетның авторы Олжас Жанайдаров, режиссеры Рамил Гәрәев. Мендәр әкияте нәрсә белән кызыклы, без баланың төшен күрсәтәбез, баланың фантазиясын. Без мендәрләр һәм инде без балаларга төш күрергә ярдәм итәбез. Ни өчен балалар? Чөнки бу балалар бакчасында бара. Һәм анда бер бала бар. Ул аллергия белән чирли, авырый һәм аңа махсус китерәләр мендәр. Сыйфатлы, шын сөт, ит ашамлыкларын кайдан сатып алып була? Яңа ел алды ярминкәләре кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Авыл халкын борчыган сораулар белән кемгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Бу сорауларга Татарстан радиосының яңа көн манзарасында Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов туры эфирда радио тыңлаучыларга җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына да без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилевич. Ел ахырында табыннар муллыгын булдыруга аеруча зур өлеш кертүчеләргә тукталыйк әле. Бүгенге көндә безнең республикабызда сөт җитештерү өлкәсендә бик әйбәт эшләгән районнарыбыз безнең Әтнә районы, Күкмара районнары, Балтач районнары, Саба районнары. Бу өлкәләрдә безнең бик әйбәт интенсив эшләү бара. Яңа фермалар төзелә, нәсел белән бик әйбәт эшлиләр, азык-төлек белән бик әйбәт эшлиләр.
Шуңа күрә алар яңа төрле технологиялар кертәләр, яңа төрле технологиялар кертү сәбәпле аларның бәйнекендә сөт үсеше дә бик зур, ит үсеше дә бик зур, нәселле токым белән бик әйбәт занимация итеп, бәйнекендә продукцияны күп күләмдә алалар һәм экономически эффективно да эшлиләр шушы районнарда. Малларга, витаминнарга бай, балансланган азык җитәме? Азык базасын формалаштырылуга без үзебездә зональный семинарлар оештырабыз. Һәр вакытта да май айларыннан чыгып китәбез уже республикабызга зональный семинарлар оештырып, 7-8 районны бер урынга җыештырып, аңлатабыз, ничек иттереп, дөрес иттереп азыкны салырга кирәк, кайсы вакытта аны убирайтырга кирәк, кайсы фазасында ничек салырга кирәк, ничек таптатырга, ничек капларга, ничек сакларга и нинди рәвештә шушы азыкны бәйнекендә хайваныбызга җиткерергә кирәк. Шушы ниләр белән, сроклар белән файдаланып, вовремя салган вакытта гына азыкны яңа, әйбәт, яхшы продукцияларга була сөтчелектә дә, итчелектә дә. 8 сыер асраганчы, симез сыер асра диләр. Терлекләрнең нәселен яхшыртуга нинди игътибар бирелә? Сөт җитештерүдә дә, ит җитештерүдә дә тагын бер важный фактор бар. Именно безнең генетика белән бик әйбәт шөгыльләнергә кирәк. Әйтәләр бит инде, элек-электән калган мәкәл, кичкенәдән зур тумый, зурдан кичкенә тумый дип, шуңа күрә без элит өлкәсендә дә үзебезнең бу эшне алып барабыз. Монда нәселле үгезләр, бу нәселле үгезләрдән туган таналардан безнең продукцияда әйбәт җитештерелә. Шуңа күрә һәрбер хуҗалыкта, һәрбер районда безнең бу специалистлар закрепление белән эшлиләр. Кайсы сыерга, кайсы үгезне закреплять итәргә кирәк. Шушы өлкәдә бик зур эш алып барыла. Шул нәселне дөрес иттереп орлыкландыргач, яхшы токымлы үгезләр белән шул вакытта гына яхшы иттереп продукцияда алырга була, мөмкинчелек бар. Заманча терлекчелек комплекслары җитәрлекме һәм яңаларын төзү буенча нинди эш алып барыла? Безнең республикабызда бик зур инвест проектлар бәйнекендә эшләп килә. Киләсе елларда да безнең инвест проектларыбыз буенча планнарыбыз бик зур. Яңа инвесторларыбыз турында берничә сүз әйтәсем килә. Менә Мөслим районында бик зур инвестор зур фирма бастырды. 2400 сыерлык зур фирма, роботизированный комплекс дип. АПК программа дигән зур инвесторыбыз Мамадыш районында эшләп килә. Саба районнарында зур инвесторлар, Кукмара районында зур инвесторлар, Алексеевский районнарда мен сезгә әйтеп киттем инде, зур инвесторларыбыз бар. Менә аларның өлеше бәйнекендә республика күләмендә җитештерүдә өлешләре бик зур, продукцияны җитештерүдә. Татарстанда җитештерелгән авыл хуҗалыгы продуктларын үзебездә эшкәртү мөмкинлекләре нинди? Бу абруйны арттырырга кирәк дип уйлыйм. Мин дә бу татар продукциясы, бездә үзебездә җитештерелгән итне, бездә үзебездә җитештерелгән сөтне, бездә үзебездә җитештерелгән балны, йомырканы обязательно бу продукцияны без кешегә күрсәтеп бирергә тиеш. Үзебезнең җирдә җитештерелгән, үзебезнең заводларыбызда эшкәртелгән, үзебезнең киштәләребездә сатылырга тиеш һәм бездә генә түгел, тирә-юньләргә дә чыгарга тиеш, экспортка да чыгарга тиеш бу продукция. Без аны обязательно күрсәтергә тиеш, күрсәтеп бирергә тиеш, халык белергә тиеш безнең үзебезнең качественный натураль продукцияны. Малларны төрле вирус авырлардан саклау өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Республикабызда тирә-юньдә дә, үзебезнең республикабызда да бәйнекендә зарарлы авырулар бик күп. Күрше өлкәләребездә, Самар өлкәләрендә, Ульяновский өлкәләрендә, Удмуртия өлкәләрендә, Башкирия өлкәләрендә дә мондый авырулар бик күп. Мин үзебезнең эшчеләребезгә, үзебезнең авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләргә, предприятиеләргә да үз иендә җитештергән хайванны үстергән кешеләргә дә әйтеп китәсем килә. Саклау чаралары обязательно кулланырга кирәк. Предприятиеләрдә санпропускниклар булырга тиеш. Бөтен алып килгән продукцияны да, алып кайткан продукцияны да бәйнекендә тиешле рәвештә тикшереп бирергә кирәк, тиешле рәвештә кертергә кирәк. Һәр вакытта да авылда хайван алган вакытта да, или кышкырт алган вакытта да любой кеше, әби бабаймы, ылы кешеме, кечесеме, ылысымы, һәр вакытта да продукцияның каян алганын белеп алырга кирәк, документально тикшерергә кирәк. Аллам сакласын, любой фаҗига булырга может, любой
ауру килеп чыгарга может. Һәр вакытта да бу куркыныч бәләләрдән үз-үзен коткарыр өчен агрострахование дигән өлкәдә бездә Минсельхозбызда эшләп килә. Һәр вакытта да мин тәкъдим итер идем. Бу өлкәгә дә обращать итәргә внимание кирәк обязательно. Министрлыкта авыл кешеләрен борчыган яки кызыксындырган сораулар белән кабул итүләр кайчан оештырыла башлый? Безнең министрлыгыбызда бәйенкендә горячий линия эшли, аның телефоннары билгеле, үзебезнең сайтыбызда да куелган, ул безнең интернет өлкәсендә дә куелган. Шул горячий линиягә любой вопроска бәйенкендә мөрәҗәгать итәргә була, любой отдел белән, любой өлкә белән тоташтыралар, анда сразу прямой связь. Телевизор караучылар яңа ел алды ярминкәләре белән дә кызыксына, алар кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Ярминкалар алынғы көннәр безнең һәр көнне шимбә көнне ярминкалар оештыра идек. Менә 13 площадкада ул безнең бәйенкедә республикабызда. Монда бөтен төрле продукция бәйенкедә халкыбызга бар. Киләсе ярмаркабыз безнең 27 числода була. Ул быелга ахыргы дип әйтергә кирәк инде. Яңа ел алдыннан, яңа ел настроениелы, именно бөтен зур күләмле продукциялар белән, пожалуйста, килегез. Киләсе елларыбыз менә яңа еллар якынлашып килә инде. Мин үземнән, үзебезнең министрлыгыбыз исеменнән киләчәк авыл хуҗалыгына да, безнең халкыбызга барысына да телисем килә. Яңа ел 2нче елларыбызда, 21нче елларыбызда, киләсе елларыбызда исәнлек, саулык, сәламәтлек, һәрберебездә исән сау булырга насыйп булсын. Шушындай зур мал, зур уңышларыбыз белән киләчәктә дә үзебезнең Татарстаныбызны сөендереп, матур гына иттереп, шушы илләребездә, тыныч дөньяларыбызда матур гына иттереп, бәрәкәтле тормышларда, мул, бай тормышларыбызда исән сау булып, тәүфикле, бәхетле булып яшәргә насыйп булсын. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Чулпан Әмирей, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә, иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.